Büyük şahıs Miftahiddin Akmullaga atap, Башкорт теленә арналган 7 adım марафонында мин дә катнашам. Сөнки мин илем, телем, халкым дип яшәнем, яшәйем һәм яшәясәкмен. Туган тел. Рәми Гарипов. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынгы йыямын. Йыямын да йәнле ынгылардан хуш етле бер кәрәт коямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңә хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсән теле миңә, сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк.